тәкъдим итеп карадым, әйтәм, шундый идея бар иде, шулай итеп җыеп мәйтәм бөтенсен бер турнир үткәрәсе килә. Әйдәгез үткәрегез, без ярдәм итәрбез, спонсорлык ярдәм күрсәтербез дип. Шулай итеп шундый идея барлыкка килде дә, без аны 2016 елда үткәреп тоттык. Һәм быел инде димәк 5нче тапкыр үтә. Быел 5нче тапкыр үтә, бер кечкенә юбилей. Анда инде командалар саны артмый. Без һәр елны 8 команда катнаштырабыз, чөнки турнирны бер көн эчендә үткәреп чыгарга кирәк. Иҗат кешеләрен бер көннән дә артыкка җыю шактый кыенга туры килә, чөнки аларның бөтенсенең гастрольләр, төрле шаралар, шул бер көн җыела алсак безгә әйбәт инде. Шушы 8 команда 16нчы елда да 8 команда иде. Алышынулар булдымы? Менә мәсәлән, 2нче елга кайсыдыр команда төшеп калып, яңа нинди номинация барлыкка килү, яңа команда барлыкка килү. Андый вариантлар булды. Дөрестән дә безнең командаларда ел сайын ниндидер яңа командалар өстәлеп тора. Быел хәтта 2 яңа команда бар. Берсе аның татар гармончылары командасы быел хыялланып үзләренең командаларын куйдылар. Һәм инде безнең быел бер команда катнаша алмый, чөнки уенчылар аларның авыртып киткән, кешеләр дә җыелып бетми, шуңа күрә алар катнашмыйбыз дип әйттеләр дә. Алар урынына без быел менә шул татар концертларын, татар чараларын, татар бәйрәмнәрен төшерә торган һәм контент тутыра торган видеографларны һәм фотографларга тәкъдим иттек. Алар җыелдылар. Әле менә соңгы көннәрдә генә Ришат Төхвәтуллинның администратор шалтыраткан, без Ришат Төхвәтуллин командасы булып керегәле дип инде. Мәйтәм, егетләр быел инде соңга калдыгыз, чөнки командалар бер генә команда артса да, анда уеннар күбәя, турнир сузыла дигән сүз. Шуңа күрә мәйтәм, әйдәгез 2нче елга дип. Менә шулай, бәлки 2нче елга тагын бер яңалык булыр. Ришат Төхвәтуллинның группасы бәлки бер команда белән үзләре керерләр. Алар ничек уйнамакчы булганнар икән соң? Аның бит 31 көнлек концерты әле аның. Белмим шул. Концерт алдыннан димәк аның командасында кеше җитәрлек зиле. Берсе концерт куя тора, берсе. Без аңладык хәзер Ришат Төхвәтуллин ничек итеп шулай дип күп концертлар куя. Аның бар икән бит. Алыштыра торган Ришат. Игезәге бар икән. Кайсы футбол уйнында, кайсы сәхнәдән соң инде үзегез танасыз. Яхшы, димәк бүгенге быелгысы узаның 31 көнне. Ел сайын яңалыклар була дип әйттем инде. Менә быел беренче яңалык ул 2 команда катнашы була. Икенче яңалык ул быел турнирның җыелма командасы белән министрлар кабинеты командасы арасында күргәзмә уены булачак. Менә шундый матч көтелә. Алар үзләре теләк белдерделәр. Алар турнирда катнашасылар килгән иде. Мәйтәм, егетләр, иҗат кешеләре турнирында катнашу мәйтәм урынсызрак булыр. Мәйтәм, ничек уйлыйсыз, әгәр дә без күргәзмә уен үткәрсәк? Менә күптән хыял бар иде, менә шул турнирда уйный торган бөтен команда, без инде командаларга бүленеп уйныйбыз. Менә шулардан бер җыелма команда ясап кемгәдер каршы уйнау хыялы бар. Менә быел тормышка аша. Кем барлаячак шушы җыелма команданы иҗат кешеләр арасында? Син тренер буларак та үзеңне быел миңа калса, анда бит быел безнең тагын бер яңалык бар. Безнең попечительләр советы барлыкка килде хәзер. Анда 4 кеше керде. Аның инде без тәкъдим иттек җитәкче итеп Салават Фатхетдиновны. Анда керде Татарстанның атказанган артистлары Раяз Фасихов белән Филюс Кахиров һәм турнирны теге оештырып бирүче буларак мин кердем инде. Менә шушы кешеләрнең фикере без колак салабыз инде. Аннан соң төп судьяларның да фикеренә һәм үзе команда үзе хәл итә инде. Команда бит инде бар капитан, миңа калса капитаннар анда катнашачак инде ул командада. Һәм миңа калса һәрбер командадан бер 2-3 кеше алабыз. Син әйттең, кызыклы булды. Бу, димәк, министрлар кабинетында эшләүчеләр, әйбит. Әйтик инде без буларны депутатлар дип әйтик, депутатлар дип әйтергә буламы, кемнәр? Депутатлар дип инде, алар, дәүләт эшлеклеләр дип әйтик. Дәүләт хезмәткәрләре, бюджетлылар дип сөйләшә кирәк, бюджетлылар. Шулай дип әйтик инде, әйме? Иртән 8-гә барып 5тән эштән кайта торган кешеләр. Без түгел. Халык мәнфәгатен кайгыртучылар. Әйме? Шушылар арасында команда, ярар министрлар кабинетында эшләүчеләр, алар турнирда катнашмый, менә аерым бер шундый күргәзмә уены. Аңларга мөмкин инде, безнең иҗат кешеләре арасында алдаучылары юк. Алар ничек бар, шулай уйныйлар инде, беләбез. Менә шик туа барбыр, менә шундый өлкәдә эшләүче теге як команда турында. Аларны ничек тикшереп бетерәсез сез? Менә шушы җитәкчеләрне һәм хөкүмәт. Шул шик туганга күрә без аларга шул күргәзмә уенын тәкъдим иттек инде. Чөнки аларны әгәр дә турнирга кертеп, алар без белмәгән кешеләрне җыеп алып килеп турнирны утсалар, ул бит инде бераздан дөрес булмый. Теге татар иҗат командалары арасындагы турнирда Капмин җиңгән икән дигән яңалык бу бит инде дөрес әйткән яңалык түгел. Шуңа күрә мәйтәм, егетләр, аңлагыз. Алар әйттеләр, без аңлыйбыз. Әйдәгез, шундый матч үткәрәбез дип инде. Аның инде бераз гына вакытын без озакрак итәргә уйлыйбыз инде. Аларга да кызык булсын өчен, чөнки алар бит инде анда килгәч әзрәк уйныйсары килә. Шуңа күрә анда 2 тайм булыр, 15 минуттан дип уйлыйбыз инде. Син аларның һәрберсен тикшерәсең, соң ничек тикшерәсез аларның? Без инде хезмәткенәгеләрне алып килергә тикшерәбез. Без инде аларның вөҗданына да тәртипле булуына ышанабыз.
Мен қалса 21 ғасырда Біз- яшисің. бұл бит- Сеңа бит инде 40 яш тизден кылып, сен әлдә ышанасың бит әле андай. Мында бит бу уен бит бернинди дә турнир әһәмияткә ия түгел. Шуңа күрә ул бернинди теге баллар да бернинди аның өчен очколар да бирми. Шуңа күрә ул бер дусларча уен дип кабул ителә инде. Вожданына ышанып каласың Әйе, инде син. әйе, Дөрес шулай. эшләрләр һәм шуннан да нәкъ менә шунда эшләүчеләр килерләр дип. Инде калган иҗат командалары өчен бу менә дигән шанс. Беренче урын өчен көрәшү. Без тулай менә хәзер турнирның форматы, командалар турында сөйләшербез. Яңа җыр рубрикасын тукталып алыйк, егетләр. Аннан соң инде әңгәмәне дәвам иттербез. Алар шоттыр торыш алмай. Әйе, шулай. Мин дә шулай дип уйлаган күрә бит инде. Аларны турнирга алар инде теләгәннәр иде теге. Без катнашыйк әле, безнең катнашасы килгән турнирда. Мин уйлап утырдым, әйтәм, бит тикшереп бетереп булмый, ярар, артистларны тикшерерсең дә. Ул бит барбер андый кешеләрнең җиңәсе дә килә. Анда ниләр полный теге видеография, формалар алып. Әйе, анда баянчыларда мин аларга каты куйдым бит, әйтәм, егетләр. Футболкаларга кирәк бит әле. Бар команда бар ул не дикатында. Мин дикатның акрасы бар бүген. Ул имин ал әле миңа да тогда. Мин исәм алырмын. Алырсың әле. Миндә бар кызыл футболка куяды. Ну анда пятница дип язылган. Ай, булмый инде. Бер төрлерәк булу кирәк. Синең девиз бит. Пятница. Синең спонсор, әйе. Спонсор, жуму. Пятница каналы. Минем наколенник алырга кирәк бу. Шуңа как раз красивый идет нигә. Мин барбыр инде запаста утырам әзрәк шунда. Кирәк булса чыгарым. Шуласан, защитага үдәргән. Быел сезнең команда бик быел командалар тигез. Тигез. Әйе, быел командалар тигез. Капкачлар юк теге ни. Быел теге бик, потому что футболда бит инде ул, мне кажется, бер 50% уңыш капкачтан тора. Быел капкачылар 2 генә командада бар, әйбәт капкачылар. Аның берсе Салаватовый командасында теге елны торган егет Айдар. Ну ул тоже, әйе, ул что быел нирәк? Әйе, без аңа текенне хайран тиштеләр аны. Аннары соң инде менә шул гармунчылар командасында булачак теге елны җырчылара торган Адель Җәләлиев, ул бит инде баянист. Гармунчылар. А? Полида уйнамый микән? Полига да чыгар. Уйнарбыз нидә? Акимбада ул. Әйе, әйбәт торды ул татар. Әйбәт бар ишәле. Таза гына тыйындыларның. Әйе, Җәүдәт абый Абдуллин, әйе, ул тоже әйбәт тора. Бездә кем капкада? Шәрифҗанов Илсур. Аннары соң Карим Тинчурин аныкы теге Денис дигән егет, ул аларның тоже нормаль тора бугай. Илсурна бүген нитә? Бүген мин белән барга тиеш дип бишкә. Вот, шул. Шуңа күрә әйтәм, быел Теге малай турнир булачак. Менә теге футболда булган. Алда көндә булды, братар Алмаз дигән малай теге. Алмаз. Без ул, әйе, ул безгә кушылды ул. Күсен вообще нинди? Ул иҗат профессиясен бәйле түгел, ул егет, ул укыган Каида, эшли хәзер заводта, вертолетный заводта. Ул кайсы командада уйный? Уйнамый, иҗат кешесе түгел, әйбәт тора ул, әйе. Чыга белә матур, тупка чыга белә инде. Тупта курыкмый менә. Безнең өчен находка булды инде ул, потому что безнең яшьләр командасының вратаре һәр вакытта. Безнең хәтта тишек булса да Фалькао бар. Әйе. Менә быел ничек итеп җирәбә салырбыз шунысына аңа бетер булмый. Теге елны бит финалда уйнадылар җырчылар белән журналистлар, алар журналистлар ел сайын финалга чыгалар. Теге елны алар әгәр дә безнең группага эләккән булсалар, алар скорее всего чыга алмаган булалар. Менә без бит чыкмадык группадан. Безнең бит инде җырчылар белән Тинчурин чыкты. Теге елны җырчылар да Тинчурин да журналистларны җиңерлек хәлдә дип уйлыйм. Әйе. Быел менә ничәтер без икән инде, ничек кешеләр без икән. Шул яңа командаларны 2 группага аерып, шуларга җыербыз микән? Яңа команданы 2 группага куйырга кирәк менә талса. Калганнарын шыраклы итеп бүлергәнмен соң инде, потому что анда калган командалар более-менее тигез. Ну, тигезләдек инде без аны быел, тигезгә тырыштык. Җырчыларның 1-2 уенчысын бирдек Салават абыйларга. Салават абыйның быел әйбәт таң составы. Данир футболны уйныймы соң, нормаль уйныймы? Или ул фристайлны гына яхшы эшләйме? Ну, белмим, фристайлерлар никадәр яхшы футбол уйный торганнар аны. Туп белән жонглировать. Фристайл дип атала. Бинар дигән малайга йөри ул. А? Кемнән? Шунда. Былай бармы? Тупка ма, кул беләнме? Давай да, менә шулай берләр турында сөйләшәбез, футбол терминнары турында. Миңа кызык бит иде. Мин тыңлап утырам. Безнең, короче, 3 минут вакыт булачак хәер реклама. Ярар, үзегез әйтерсез. 10% подробности по телефону 249 16 17.
Давам итәбез эфирне. Бүген кунакта Фәнил Ваказов, күпләр инде аны алып баручы җырчы итеп белсә, без аны чакырдык ни өчен? Чөнки 31 гыйнвар көнне турнир микрофон дигән ярыш уза. Бу инде иҗат командалар арасында футбол ярышы. Монда теләсә кем килә ала, иптәшләр, карарга. Менә шуны әйтик әле без әйме. Фәнил, сәгать ничәдә башлана? Тамашачыларга якынча ничәдә килергә? Ашарга буламы? Безгә татарлар өчен иң күп шәй буламы? Кыскача гына аңлатып китәсем килә турнирның программасын. Без командалар белән сәгать 9-га җыелабыз, турнирны сәгать 10-да башлап җибәрәбез. Оннан 2-гә кадәр барачак группа этабы. Ике группага бүленеп, 4 команда группа эчендә ярышачаклар. Сәгать 2-гә планлаштырылган, менә шул мин әйткән Кабмин командасы белән турнирның җыелма командасы арасында күргәзмә уены. Шул уенга кадәр күргәзмә. Анда әлбәттә безнең җыелма команда катнашачак бит инде плей-оффта уйный торган команда вәкилләре дә. Шуңа күрә без инде команданы күбрәк итеп җыеп, һәр кешегә дә уйнарга вакыт бирибез. Алар бик армасын өчен теге плей-офф уеннарына. Шуннан соң инде сәгать 3-ләрдән башланып китәчәк плей-офф уеннары, 3-нче, 4-нче урын өчен уен һәм финал уеннары булачак инде. Һәм шулай ук бүләкләү тантанасы булачак. Быел инде артистлар да үзләре теләк белделәр чыгыш ясарга. Без инде уеннар арасында паузалар булган вакытта җырлар белән һәм төрле чыгышлар белән аларны баетып җибәрбез дип уйлыйм. Димәк, килгән тамашачыларга карарга вакыйгалар булачак. Керү ирекле, ләкин бер генә шарт бар инде, маскада булырга кирәк. Аннан соң икенче катта кафе эшләп торачак. Анда инде һәр команданың катнашучысына без комплекслы әбәткә заказ бирдек. Командалар шунда менеп үзләре сыйлана алалар инде. Килгән кунаклар өчен инде анда кафе эшләп торачак. Анда мороженыйлар, шоколадлар, төрле ничек дип әйтик инде, эчпишмаклар, сосиска в тестелар белән чәй ичү мөмкинлеге булачак. Аш калмыйсыз, иптәш. Аш калмыйсыз. Кайчан әле җырчыларның, артистларның, танылган шәхесләрнең футбол уйнаганын күрә аласыз. Ул бик кызыклы чара, кызыклы күренеш. Шуңа күрә рәхим итегез. Димәк, турнир Акбарс көрәш сараена. Акбарс көрәш сарае. Турнир 10-нан 5-ләргә кадәр барачак. Аның хәтле карасак, арга мөмкинсез. Шуңа күрә үзегезнең җайыгызны табып килегез. Мин программасын аңлаттым. Тагы да кызыксындырыр өчен әйдә. Иптәшләр, исемнәр булачак, менә шуны әйтик. Кемнәр? Нинди командалар арасында? Мәсәлән, Салават абый Фатхетдинов, Татарстанның халык артисты, ул үзе дә теге елны булды. Аның командасы катнаша. Ул үзе уйнамый, әлбәттә, ул тренер баш рәвешендә. Аның командасы булачак инде. Анда Салават абый да эшли торган егетләр инде, Тахир Гайнуллиннар, Илфат Шаяховлар, анда Разил Исмагиловлар. Аларның командасына Данир Сабиров шәкерте керә. Алар өчен җан атып торырга Рифат Зарипов киләчәк. Җырчылар командасының капитаны инде Филус Кахиров, Татарстан атказан артисты. Анда аларның командасында уйнаячак шулай Раяз Фасыйхов, автор башкаручы Фәрит Низамиев, Илнар Ялалиев, Инсаф Бәдретдинов, Айдар Әгләмов, Игорь Дмитриев, менә шундый егетләр. Алып баручылар арасында инде шулай ук танылган алып баручылар бар. Газинур Файзуллина, Радиф Әхмәдиевлар, уйный Рузил Гыйльфанов, Илфир Зәләев, менә шундый егетләр. Бөтенсен хәзер әйтмәсәм ачуланмагыз. Һәм инде Кәрим Тинчурин командасы коллективы, шулай ук Татар радиосы командасы коллективы, татар журналистлары, һәм татар гармончылары, татар баянчылары, һәм татар фотографлары, һәм татар видеографлары. Бөтенсенең фамилияләрен санап бетереп булмый. Әгәр дә сезнең туегыз 180 булырга тора икән, килеш шунда яшьләр менә җыелышып һәм үзегезгә потенциаль җырчысында, видеографында, алып баручысында алып кайтып китә аласыз. Ничек футбол уйнау буенча сайлап ала аласыз? Туегыз тиз генә узып китәдән теләсәгез, җитезрәк бер футболчы да карый аласыз. Туегызны футбол кырында уздырырга җыенсагыз, әгәр дә Сабада булды быел җәйкене. Кем белә, формат, андый форматта булырга мөмкин киләчәктә. Кунакларны бүлешеп, кияү ягы, кәләш ягы, тик-тук тик-тунар шунда, Әйдә без дә бүленеп алыйк әле, рекламага дәвам итәрбез әңгәмәне. Быел Сабада булды бит теге, Лисфуз урыны мәле ул. Инде быел бик популяр урын булды инде ул. Анда варатлары да футбол уйнап. Ни, нәрсәле бар? Карпат дип аталам әле ул, шулмы? Шул яклар, шулдыр инде. Мин монда бердә булган юк. Кергәндә оңга таба кергән. Карпат дип аталам ул. Безнең ни булган иде? Классташлар очрашу анда. Давай. Йолдызның тавышы ишетелми, кая ул эшләмиме ни дигәннәр белән. Эшләми? Йолдызның тавышы ишетелми. Йолдыз? Исләренә төшкән йолдыз бит инде. Йолдызның киткәненә 1 ел була икән инде. Раил трансляцияны кайдан карап булачак? Дуслар, YouTube'та, кстати, әйтеп китәргә кирәк, YouTube'та трансляция булачак, туры трансляция Зурбаян аккаунтында. Кемнәр Казанга килә алмый, кемнәр районнарда яши. Уңышлар сезгә ТВ'дан кайчан карап була дигән. Быел телевидениедән күрсәтмибез, быел менә шул YouTube'та туры трансляция булачак. Кызлар танылган, кызлар командасын кайчан җыясыз?
Миңа калса бер вакытта җимибез. Ул теге бердән бер хатын кызлардан ял итә торган бәйрәм. Әле монда да тамакларны җыеп Бердән бер шундый егетләр тусовкасы, анда да кызларны җыйсаң булмай инде. Булмас. Монда инде әзрәк кенә барыбер футболны белү дә шарт, топ белән таныш булу да шарт, топның түгәрәк икәнен белү, шуңа күрә егетләр арасында гына була инде турнир. Так, тагын нәрсәләр сөйләргә буласың? Менә Шул трансляция турында әйтик. Әйе, трансляцияны әйтеп үтәргә кирәк. Аннан төгенең эштә барабыз. Бер безнең уйларыбыз. Кысыгай бер ул миңа шуй. Син чыгып торасыңмы? Әйе, честно эшлибез. Нифига никогда не тнебез. Аннары ни? Вождан газабы кимерәчәк. Төрле номинациялар турында әйтсәм була. Давай, шулай. Да, анда бит быел һәрбер команда, һәрбер уенның иң яхшы уенчысын ачыклыйбыз, Салават абый аңа бүләк әзерли ул кешегә. Шулай ук Салават абыйдан булачак иң яшь уенчыга һәм иң өлкән уенчыга. Шулай ук быел 6 номинация була. Иң яхшы уенчы, сакчы, вратарь, иң яхшы комментатор, иң яхшы капитан дигән номинациялар. Һәм быел иң соңгы урынны алган командага дип әйтикме соң инде. Или быел катнашучы яңа командагамы шунда, мин уйлап торам әле бер топ бүләк итәргә аларга. Да. Тут кирәге как раз. Нормально. Специально шаруньев стая. Мини футбольный профессиональный топ бер 3 топ заказать иттем. Сәлам, микрофонның алсу тышы ничек итеп ашалган ул дигән. Бу ничек ашалган? Менә карантинда версия башладык та теге. Карантин вакытында антисептик сипкәннәр шул разыйдать иткән ашап. Бу ягын каратып керәк. Монда бөтен ягы да шундый икән. Менә болай торса, айза кешеләр күрәләр видео. Амыр күбрәк сиптерергә дә биш куелып бетсен инде. Икенче төс була. Кичә карантинда шулай антисептик обрабатывать полностью. Улай берне ату нигә тагыстыларына сиптереп йөрсәң җоннары бетми микән дип куелып. Шәп булыр шул. Айсагыр шунда үсеп тилмертә. Кирәк җирдә үссен иде ул. Сипкәннәр бугай инде. Мин теге кайракта бит теге Mercedes әйберләр үткәрә. Mercedes теге нинди шундый Mercedes охшаган знакларны төшереп фотога җибәрсәң, мине монда ясарга була. Ни булды зма? Сиек зма? Менә шунда сиек чыгып тора кара. Рәсем иске. Монда әйбер бар, сикертмәсе бар. Сен динар шулай көн сайын 22 килеп утырасың балам. Или сен аның өчен түлейләрме? Килер өчен диге. Таксига. Сен китап белән пробка ләпмисең да? Азан ярында тормыйсың син? Телефон кайын килеп бирисең? Имсиннәңме? Имсиннән обычно. Аннан бурмалы юллар азрак. Туп-туры барасың да барасың шулай. Куясың да 90-га. Синең нишанда бер Ничә километр җыйла? Мин качады инде. 15. Ничә километр? Бер 50 километр җыйла инде. Күбрәкме? 35 километр вот сиңа бер як. Не? Юк, ярты сәгать точно. Какой ярты сәгать кенә? Ярты сәгать минимум. Ну, бүген килдем менә 40 минут. Син ничә торасың? 5тәме? 5. Ничәдә ятсаң да 5тә торасың? Или ятуны контроль итәсең монда? Юк, ну, гадәттә иртәрәк ятырга тырышам. Кичә иртә яттым мин шута. Аннары барып төнлә уянасың да, оңгырайып ятасың да, тагын аннары җокка китәсең шунда. Бер вакытта иртәрәк ятсаң җокка туйып китәң дә, бер сәгать 3-4дә уянып китәсең, йокы туйганмы короче. Вакытта самга телефонга кермәскә, телефонга керсәң, анда сразу 5 тула. Мин наоборот телефонда ятам, ардырырга дип. Булай итеп ятам теге специально, теге ардырам үземне. Үзләрне Биткә төшкәнче телефон кулдан чыгып. Әйе, куллар уеп бетә белән. Аннан соң шалталт куясың. Киттекме? Кемнәрдер ниндидер сәбәпләр аркасында бара алмаска мөмкин. Алар өчен махсус Алар өчен быел туры трансляция оештырылачак. YouTube'та Зур Баян аккаунтында, кемнәрдер районнарда, авылларда яши икән, турнирга килү мөмкинлеге булмаса, сез интернет аша карый аласыз турнирны, тамаша кыла аласыз. Рәхим итегез. Быел менә шундый Татар спорты да шушындый дәрәҗәгә чыкты. Егетләр үзләре инициатива күрсәттеләр. Без каршы килмәдек.
Зур Рәхим баян дип атала. Зур баян аккаунт, аларга сылтамаларны без бөтенсендә инде аккаунтта биреп барыбыз. Турнир микрофонның Instagramда үзенең бите бар. Шулай ук менә турнир микрофон дип атала. Шунда кирсәгез, анда бүтән яңалыклар, бүтән фотографиялар, узган елны уеннар ничек барган һәм кемнәр җиңгән, кемнәр иң яхшы уенчылар булганнар, бөтенесе язылган. Иң яхшы уенчылар дигәннән быел да безнең 6 номинация булачак. Без һәр елны официаль номинация. Официаль номинациялар. Без һәр елны ачыклыйбыз: иң яхшы капкачы, иң яхшы сакчы, иң яхшы һөҗүмче, иң яхшы капитан, иң яхшы уенчы MVP һәм теге елны яңа өстәлдә номинация ул иң яхшы комментатор. Чөнки анда иҗат шәхесләре бик күп бит инде, алып баручылар. Без инде тырышабыз һәрбер уенны аерым кешегә тапшырырга, ул комментарийлар бирәчәк. Быел әзерлибез һәрбер команданың составын, анда номерлар язылган була, комментаторга җайлы булсын өчен номерлар буенча карап, менә бу номер астында шушындый уенчы уйный дип белеп бетермәсә дә, ул инде чамалыячак. Номерларны ничек кия торган булармы Һәрбер уенчы. Менә ул бит манишка белән. ул танылган шәхесләрне бит инде былай да беләсең, йөзләренә карап, шул ук мәсәлән теге кадрның икенче ягында кала торган кешеләр, шул фотографларны, мәсәлән баянчыларны, төрле ансамбльләрдә уйный торган баянчыларны йөзгә танып бетермәскә мөмкин комментатор. Шуның өчен инде мин бигрәк тә яңа катнашкан командаларга номер суктарга куштым инде аркаларына. Сиңа номер кирәк түгел. Зөлфәт, сиңа номер кирәк түгел, ансы өчен бердә бер чылма. Yo, минем элеккеге форма бар, ләкин ул утсы ярамый диделәр. Һәр яңаны менә эшләтәсе булам. Чөнки узган елгы турнирда безнең Зөлфәт трансфер белән башка команда өчен уйнады. Чит илдә гомумән. Бар иде рәхәт вакытлар. Аннары менә ярар номинацияләрне атады Гайбит. Кызыксындыру чаралары, мәсәлән, артта калганрак командаларга. Махсус бүләкләр дә булачак. Безнең турнирның якын дусты бәйтегенә попечительләр советы рәисе Салават абый Фатхетдинов һәрбер уенның иң яхшы уенчысын, һәрбер уенның иң яхшы уенчысын ачыкларга тәкъдим итте һәм үзе аларга бүләк әзерли. Шулай ук Салават абый турнирның иң яшь уенчысына һәм иң өлкән уенчысына шулай ук бүләк бирәчәк үзеннән. Шулай ук инде турнирда бәлки быел беренче тапкыр катнашкан, яки теге ат чабышындагы шикелле иң соңгы килгән атка бүләк бирәләр бит әле. Бәлки шулай да кызыксындыру йөзеннән иң соңгы урынны алган командага да аларга бер стимул булсын өчен алга таба футбол белән шөгыльләнергә без оештыручылар шулай ук бүләк әзерлибез. Бүләген инде, әйбәтме? Без аларга футбол тубы бүләк итәбез. Мини футбол тубы бүләк итәргә уйлап торабыз. Рамил, әйбәт булыр ел мини футбол тубы нишапты. Әгәр дә без 1 февраль көнне Татар радиосына туп күтәреп кайтып төшсәк, димәк, Безнең кулда туп дип башласак, иртәнге эфирыбызны аңларсыз инде шуннан. Безнең ничәнче урын? Быел ниһаять без стабильлекка ирештек. Быел бер бүтән командалар да тигез. Быел менә шулай килеп чыкты. Һәрбер командалар да тигезләште. Һәрбер командада бар бер 2-3 теге футбол белән даими шөгыльләнә торган кешеләр. Шуңа күрә быел бик кызыклы турнир булыр дип атарга була. Теге елны чөнки барыбер состав буенча җырчылар командасылар фаворит иде. Һәм мин үзем шәхсән турнир башланганчы ук аларга куйган идем дип әйтик инде. Менә булар теге акча куймадым инде. Уйладым, менә быел җырчылар җиңер кебек тоелды миңа. Быел андый фаразны мин әйтә алмыйм. Димәк, аермачык фаворит синеңчә юк. Аермачык быел фаворит юк. Димәк, коэффициентлар тигез булачак. Шулай шуңа күрә быел иң көтелмәгән теге нәтиҗә ягыннан иң көтелмәгән турнир дип уйлыйм мин. Килегез иптәшләр, 31 гыйнвар көнне, димәк, көндезге сәгать 10-да Акбарс көрәш сараенда башлана турнир микрофон чарасы. Бу бик зур, бик матур спорт чарасы. Монда инде кемнәр яңа гына кушылган, футбол уйнаячаклар, мини футбол турниры һәм күп кенә танылган безнең иҗат әһелләре. Тагын бер генә Минем дә бер сорау килгән, Фәнил. Иң яхшы җанатар номинациясе булмыймы дип сорыйлар. Буга инде язгандыр узган елны шушы номинациядә җиңгән кеше, анда безнең бер егет бар иде, бик актив, ул бүтән командаларга җанатып торды. Аңа шулай ук без бүләк тапшырган идек безнең генераль партнердан. Быел яңадан шунда әйтергә кирәк, менә без инде иң яхшы иң төрле номинация җиңгән иң яхшы уенчыларга тапшырабыз статуэткалар. Быел шул статуэткаларны булмый, быел шуңа өстәп безнең турнирыбызның бер даими партнеры һәрбер шушы номинация җиңгән кешегә 5000 сумлык сертификат әзерләде. Ул монда инде эфирдә яңгыратмыйм, ул ресторан, ул танылган ресторан, шунда барып шушы кеше ул сертификат белән файдалана ала. Бик әйбәт, бик шәп. Шуңа күрә быел бүләкләр ягыннан да Аллага шөкер. Хәтта шуңа күрә официаль лигаларда моның хәдәр бүләкләр бирмиләрдер әле. Официаль лигаларның да күбесен әле YouTube'та туры трансляция алып барып торганнардыр. Шуңа күрә җанатарларны да, иң актив җанатарларны да игътибарсыз калдырмабыз.
Менә шушы әңгәмәдән әзрәк уенга да күчеп алыйк, әйеме? Бер безнең уйларыбыз уены башланып китәчәк, безгә шалтыратучы кирәк була. Футбол News мәлләй торам хәзер. 505 телефон номеры буенча 8843 шалтыратыгыз. Әгәр дә бүләк алып, үз бәхетегезне сынайсыгыз килсә. Син кайчан чыгып торыйң да сразу? Мин чыгамын башта. Син белән уйнатабыз бит. Беләсеңме бит тәртибен? Беләм тәртибен. Так, мин тия кашау. Шу балам тәгә сорауларга җавап бирү. Бу якта. Сәмез кызлар, тагын бер тапкыр. Монда туры эфир алып барадыр име. Туры эфир алып барадыр, сез белән таныштырыйк әле. Сез кем буласыз? Гөлнара, пиарщик. Татар радиосының пиарщигы Гөлнара. Менә бөтен матур мәгълүматлар өчен радиода ул җавап бирә. Да тоже бер чибәркәй утыра. Исәнсез? Мин офис-менеджер Эльвира. Офис-менеджер. Димәк, бөтен килгән заявкаларны, шалтыратуларны шушы кыз кабул итә Татар радиосында. Сез шуның белән сөйләшәсез, телефонга шалтыратсагыз, мөгаенеме? Вот булса мин инде студиянең кунагы. Мине куып чыгардылар да әллә кемнәрне кертеләр. Давай, без уен уйныйбыз хәзер. Анда Зөлфәткә инде сораулар бирәләр, ул җавап бирә. Аннан соң шул сорауларга мин җавап бирәм буга инде. Шуннан соң безнең җаваплар никадәр туры килгән тикшерәләр. Хомай килмәдеме? Мин туры эфирда бөтенләй аерып тормыйм инде. Мине чыгарып җибәрделәр әле, әйткәнемчә. Так, сораулар бар югында инде. Зөлфәт Фәнил. Йо, Василий, мин эшләмим, мин килдем турнир микрофон буенча. Бу атнада 31 гыйнвар көнне Акбарск районында бөтен татар артистлары, татар җырчылары, татар актерлары, татар алып баручылары, танылган шәхесләр җыела. Шуңа күрә аларның футбол уйнаганын күрәсез килсә, рәхим итегез. Кирү ирекле, бер шарт бар инде, маскагызны эләктереп килегез, ярыймы? Бик күңелле булачак. Бик күңелле булыр дип уйлыйбыз. Качан күрәсең әле танылган кешеләрнең футбол уйнаганнарын? Сәлам барыгызга да. Наилә апа, сәлам. Мин Татар радиосында кунакта. Хәзер бик кызыклы күренеш булачак. Зөлфәт, мин ишетмим аны. Зөлфәт инде сорауларга җавап бирә. Һәм мин кирип шул ук сорауларга җавап бирәчәкмен. Нәрсә, никадәр безнең уйларыбыз бер дип атала ул. Без никадәр бер төрле уйлыйбыз икән Зөлфәт белән. Шуны ачыклыйбыз. Без райондашлар буларак, бер мәктәптә укыган кешеләр буларак, безне бер укытучылар укыткан кешеләр буларак, без мәгәен бер төрлерәк уйларга мөмкинбез. Никадәр икәнен хәзер тикшерәбез. Кара, 32 кеше карап утыра. Рәхмәт сезгә. Сораулар булса языгыз, мин җавап биреп алам тиз генә. Пока вакыт бар. Сәлам барыгызга да. Сез сәламнарны җибәрәсез. Хәмид берәмсә. Без карыймы? Мигә чыга икән монда. Ясамда. Кемнәр генә кушылды безгә, мин Татар радиосында кунакта. Турнир микрофон турында сөйләшәбез инде ярты сәгать. Турнирда булачак яңалыклар турында, анда катнашачак командалар турында, индивидуаль номинациялар турында сөйләдем. Нинди шәхесләр анда катнашачак. Зөлфәт белән түгел, шалтыратучы белән дигән. Белмим мин. Аннан соң миндә уйныйм буга инде ул уенда. Хәзер тәртибен төшенеп бетә алмыйм. Алар шалтыратучыга сорау бирәләр. Мине чакыралар. Без шундук Бүләк бирәчәкбез радио тыңлаучыбызга. бик озак уйлады Фәнил. Кем узак уйлады? Безнең бу шалтыратучыбыз. Гадәттә тиз шалт итеп әйтәләр. Ну, авыррак, чөнки хатын-кыз өчен барыбер менә бу сүзләр уйларга туры Утадыр яңа.
Ул миндә шулай җавап биреп барам. Бугай шулдыр. Машинада барган вакытта ул сорауларга миндә җавап биреп барам. Шуны Машинада бөтен кеше җиңүче анда. шулай телевизор каршында да бөтенебез җиңүче. Беренче сүз китек. Футболчы. Месси. Юк, уенчы дейді ул. Шулай итәргә кирәкмени? Юк, ассоциация. Команда. Коллектив. Төркем. Якын килдек әзрәк. Рекорд. Нәтиҗә. Ярыш дейді. Җиңү. Кубок. Бүләк. Менә тани өстенә генә басам дип бара. Ләкин 5нче туры килер. Итек. Кыш. Молодец. Әйбәт. Бәхет елмайды гүзәлгә. Мин берсем булса туры килсә аңа бүләк булаймы? Гүзәлне итек коткарды. Гомумән спорттан читкә китеп, налай дисәң итекле хоккей дигән спорт түры бар. Без уйнаган идек бит әле бер елны рәхәтләндереп ракета стадионында. Шундый күңелле бер турнир булган иде, итекле хоккей турниры. Гүзәл, сезне котлыйбыз чын күңелдән. Әле Татар радиосыннан күчтәнештә булыр. Сезгә шалтыратып әйтерләр кая, ничек килеп аласын. Әлегә тиз генә сәламнар юллагыз да һәм шуның белән саубуллашырбыз. Молодец. Язып куйган ахырсы бүлтек. Шундай тиз итеп әйтте. Рекламага бүленеп алдык та, шуннан соң Фәнил белән әңгәмәне дәвам иттербез. Әле сорыйсы берничә момент бар. Лицензиясе БРФ дигән шикелле әйтте. Лицензиясе БРФ. Хамай 2x белән тизләтеп әйттердем аны. Икегә тапкыр тизләтәмени, Ул кирәк информация түгел, ләкин аны куймыйча калырга ярамый инде. Яшикле булса бөтен җирдә бара тиешле. Әүтәш. Ярызында? Бер ара бик ката бәйләнеп алганнар бит ул яшиктә уны. Хәзер алай ук бәйләмиләрдер инде. Хәзер ну погодинда күрсәткә йөртәмсең, бер ара ну погодинда күрсәтмичә йөрделәр бит теге тәмәке тапкырлар. Юк, кстати. Коррозиядән бер тапкырда күргән юк погодинда. Ялкыны ярыш иптедән Күрсәтмиләр дә. Шу минут куйдым инде по сути кирәк булса. Анда бит әле теге аноматашлар өтеп китә. Погодина. Давай элемтәдә. Казый башласаң инде. Казый башласаң анда ленсе топ чыгарып. Хәзер бигрәк теге. Миңа калса ул просто теге. Эшсезлектән штори теге. Давились, күрсәтмиләр бит на погодина. Прямой эфир артта калып бара дигән. Ну, ярар. Артта калып бара. Беренче дә булмый инде аны. Так, алай юкса син кияси ойын димә. Мин катлак бар беренчедән. И катлак юк талым. Сез көн сайын тема аласызмы мәктәптән? Я календарьдан бер инде. Я просто так. Бүгін шул турыда сөйләшәбез, мәсәлән. Бүген тема. Бүген интернетның файдасын һәм зыяны дигән. Аны обычно шул бер сәгать тирәсендә сөйләшеп алабыз да инде. Аннары дәл шул монда яңалыкларга күчәбез. Ну, и тема актуальна бит. Интернетның файдасы һәм зыяны. Миңа калса файдасы бар күбрәк инде зыянына караганда. Менә вакытны кулга бит инде. Кирәксә кирәк булса телефонда. Шулай инде. Нәрсәгә, ну просто тапалар бит, iPhone чыгара бит, 60 сайын отчет чыгара. 6 сәгать, 7 сәгать уйлап. Сутканың эштән бере булу бара телефонда. Мин балаларны урамга тиккәләп чыгараммы? Ялларда өйдә утыралар. Юк, безне чыгасы килми. Бетем ничек чыгасы килми инде. Ну күп бигом әйтәм давай киенегә сүз сапкалага давай. Мәтә әнә сезгә дип тау ясап куелган. Шугыз. Монда кызык түгел. Аны сүрим дидем. Маннар таки куып чыгарам да китәләр. Тегендә 2 урам аркылы. Бер малай Амаль тора инде. Аннары тагын бер урам аркылы Алмаз. Алар теге шунда аралашалар инде. Безнең балалар белән бергә. Шунда баралар да шуларны чакыралар. Аннары таушуалар. Аннары я берәрсенә теге тизрәк кайту ягын карый башлыйлар теге. Мин кертмим баларны. Юграк киләр кертмим. Силлә таушуу булма. Шул бездә. Урамда уйнарны, потом домофонга шалтыратыр. Әти, маңа керсәм ярыймы? Бу безгә керсә ярыймы? Әйтәм, улым, урамда гына уйнагыз инде әйтәм. Үзем чыксам, уйныйлар алар тегене. Әти идең безнең белән. Шулай шул. Ох, менә миңа эткә хәзер ни алырга кирәк? Югалды.
Этке алган эмне? Теге Тагы бир торган. чагы бери торган. Эт тойды да, и әйберсе дә югалган. Толи этләр белән сугышканда теге өзелеп чыгып калган. Ну, вряд ли ул өзелә торган әйбер түгел. Кемдер салдырып алган инаны. 500 тәкә тора ул. Камера шуны алырга. Тагы торган әйбер аркасында. Крючок бар мы? Ике крючок өстендә тора икене. И что муены аркылы түгел, эттән аркылы тарта. Шуны тагып куясың тюбинка. Ике тюбинг тагасың, икесендә балаларны тыртып. Bütün kişi şeysinin ile birisi de şişti. Даже эт тәшли. Bütün кеше дип инанда. Үйдә 4 кенә кешедер. Хатынлар беләк эшләтергән. Kapıgay olsa ana ben sana öğretirim. Әле бүген тавыш чыгарган аташасы. Ничек кичә табак савытны жуманың. Монда ни прямой эфирда? Шуңа керә кичәтеп куйдым бит. Зөлфәт подкаблы өчен икән дип да. Табак савыт жуй икән иде дип. Бер нәрсәсе юк. Яты юк бит инде аның. Менә Айдар Гаязов кушылды әле монда. Айдар сине быел турнирда катнаштырмаска уйладык әле. Әле решайт. Әле менә хәл иттек монда радиода. Сиңа жалоба килде. Шуңа күрә торган очракта да голлар кертергәләрсең инде. Зөлфәт абый дип яза монда Инсаф Исмагилов, Риза апаның улы. Ишетеп алган ахырсы. Зөлфәт, Инсаф сез киттегезме инде? Кайдыр китергә җыйнадырыгыз дип. Аңламыйча соңгы фотографиялар шул җирдән керә. Ярар инде. Интернет бит инде ул, шундай бер. YouTube'тан да мат-перемат. Телевидение өтүп керди тәки, телевидениеден ергә өтүп керди тәки интернет аша. Мат. Телевидение? Менә YouTube бит инде ул хәр телевидение кебек кабул ителә. Тукта һәр шугына булган интернетта. Бер ишләп бит дигән. Ник берсендә теге тыңлаган идем, Белыйның, Руслан Белыйның Дудь белән интервьюсын. Ул әйтә, комик чыккач ди, стендап комикта, если публиканы цеплять алмый икән ди, ул короче сүгенә башлый. Ул короче какой-то шундый реакция килеп тора ди. Чыгасың, публиканы цеплять алмыйсың и сразу матка переходишь ди. Ул просто теге Руслан Белый әйтә. Потом безнең татарларда ул бит теге не действует. Мәсәлән, тыңлаганым бар шул стендапларның. Шуткалары юк, но сүгенә башлыйлар. Тагы да гайрәт чигә. Ну, мондай Безнең әдәптән дә тора инде. Әдәпле халык итне. Наша мат белән әзрәк гриб, әзрәк завлекать итәсендә, шуннан соң уже шуткаларны бирә башлыйсың дип. Ну, ул уже безвыходная ситуация дип әйтәйин. Ну, үзен хөрмәт иткән стендаперлар алар сүгенмиләрдер инде. Давам итәбез, дуслар, бүген бездә кунакта турнир микрофон чарасын, бәйгесен оештыручы Фәнил Ваказов. Оештыручыларның берсе дип әйтергә кирәк. Оештыручыга түгел, миңа калса турнирда катнашкан һәрбер кеше аны оештыручы булып санала алай. Ләкин башлап җибәрүче кирәк, беренче тудыручы кеше. Җитәкләп йөрүче булмаса, шабылап йөрүче булмаса, аны беркемгә дә кирәге калмый ул. Бу Фәнил Ваказов инде тырышып, тырмашып, инде командаларны туплап, сез әзерме, катнашасызмы быел, бармы уенчыларыгызның исемлеге дип ашауына кадәр борчылып торган. Менә шуңа күрә инде. Чөнки мин үзем футболны яратам. Футболны яратмасаң, миңа калса миңа аңа әзерләнү, менә шулай команданы туплап йөрү үзе бер рәхәтлек китерә. Ул рәхәтлек китермәсә аңа белән шөгыльләнеп булмас иде. Быелгы турнир турында без инде бу эфир буенча сөйләштек, аңладык нәрсә буласын, программаны сөйләшеп, номинацияларны сөйләштек, командаларны без шулай бүлешеп чыктык. Онытмагыз иптәшләр, бу Акбарс көрәш сараенда була, буталып, әле буталучылар бар, Акбүре залы дип. Юк, Акбарс көрәш сарае, бу безнең Миллениум күпер янында. Ривьерадан ерак түгел. Юлның теге ягында, Ривьераның теге. Әмирхан проспекты буйлап инде. Шул булып чыга инде. Парковка бар, кирү бушлай, бар тик үзегезнең саклану чараларына булсын булмаска һәм кирәк булса инде перчаткалар алса булыр. Тобышып килсә, тутырга перчатка. Һәм яхшы кайф белән балаларыгызны алып килегез. Бигрәк тә малайларны, кемнәрнең малайлары үсә. Узган ел турнир искәрчте. Узган ел
Безнең трибунада бар иде, җанатарлар һәм алар кайберләре хәтта ахыргы уеннарга кадәр утырдылар, җанатып, теге ниндидер кайсыдыр командага бәйле түгел, ирекле килгән тамашачылар. Турнирның рәсми ачылу тантанасы сәгать 11-дә булачак. Иң кызык вакыйгалар миңа калса бер сәгать 1-ләрдән башланып китәчәк. Ул бит инде ял көне, иртә белән иркенләп торып, иртәнге ашыгызны ашаганнан соң, гаиләгезне җыеп, әйдә бер чыгып кирик әле шундый мотор бер чара була икән Алпарс көрәш сараенда дип, шул сәгать 1-ләргә килсәгез, миңа калса иң кызган моментларны эләктересез. Син бит унда башлана дигән. Унда бит инде группа этабы башлана. Анда командалар группаларда уйнаячаклар. Инде теге группалардагы интригалар дип әйтик инде, ул бит инде 1-2 уеннан соң группадагы вакыйгалар ачыклана башлый. Шул вакытта инде иң кызык уеннар булачак. Сәбәпләргә бит инде кайсыдыр командалар төшеп тә калачак. Төшеп калмас. Миңа калса әле анда һәрбер команданың бершәр уены калачак. Шуңа күрә шул вакытларга килсәгез, бөтен уеннарны күрә алачаксыз, бөтен командаларны. Гадәттә бит инде һәр команда ишешәр уйный уйнаячак үзенең группасында. Ул мәсәлән беренче, икенче уенны мәсәлән ничьяга уйнап, бәлки аның язмышы шушы 3нче уенда хәл ителер дип әйтәм менә. Шул 3нче уеннар алар бит инде һәр вакытта да группадагы иң соң уеннар алар һәр вакытта да иң хәл иткеч була. Шуңа күрә анда интрига бар. Белмим, безнең өчен 3нче уен гомумән кызыксыну өчен генә уйна торган уен булып каладыр. Безнең уйнаганны күрәсегез килсә, иртәрәк килеп. Алай димәгез, быел Татар радиосының составы бик әйбәт. Шуңа күрә миңа калса менә нәкъ шушы 3нче уен сезнең язмышыгызны хәл итәчәк. Безнең уенны гына карарга дип киләсе булсагыз, шул уннарга килегез инде. Керәләрдә карарсыз да, аны берләрдә кайтып китсәгез. Һәм шушы нуктада без инде эфирны төгәллибез. Уян Татар тапшыруында кунакта Фәнил Ваказов булды. Ул безнең турнир микрофон чарасын оештыручы һәм алып баручы, радио безнең экс-хезмәткәребез, нәрсәләрне оныттым тагын, җырчы. Юк, инде бөтенесен әйтмә, вакыт бара. Вакыт бара. Блогер, иң мөһиме блогер. Әлеге безнең менә башта әйтергән танышым. Хәзер шушы өлкәне дә яулый башлады. Дөрес тукланасың килә икән. Фәнил Ваказовны кара. Туклану турында бара түгел хәзер соңга. Анда юк, анда бөтенесе бар, все по чуть-чуть. Тормышын өйрәнәсең килсә киреп чыгырсыз Фәнилнең. Булар иратларга гына кагыламы синең ул киңәшләрең, әллә хатын-кызларга дамы? Юк, ул бөтен кешегә дә кагыла. Анда инде иң төп киңәшләр, әгәр дә менә теге туклануга игътибар итәсең килсә, анда иң база киңәшләрен яздым инде мин үземнән чыгып, үземнең тәҗрибәдән. Монда ике блогер утыра. Әгәр дә син дөрес тукланасың килсә, Фәнилгә бар. Әгәр дә инде шынлап калҗасы белән ит ашыйсың килсә, Зөлфәт аккаунтына керегез. Тормыш бер генә. Сау булыгыз, иптәшләр. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Татар радиосы безнең даими партнер. Рәхмәт. Сау булыгыз. Оңышлар. Ой, итәге шулма. О, Матур булганмын җырлар. легендарный җырлар бит инде булар. Торналар һәм шушы якын дустым барын унытма. Кешенең гел беренче җырлары истә кала инде ул. Но. Яра, шуның белән эфир тамам. Эфирны сакламаса куштылар инде. Саклам. Саклама кирәк. Сакламыйм эфирны. Кемнәр безнең белән булды, рәхмәт. Аерылышабыз.